юк, бу пиар түгел, бу дөрестлек, бернинди дә пиар түгел, миңа реклама кирәкми. Бу теге түзәр әмәл калмагач, мин бу адымга барырга булдым шул. Мин 15 ел дәвамында Барс Медиага хезмәт иттем, мин анда эшләдем. Әйбәт булды, бик җайлы булды. Барс Медиа гөрләп торды, сез аны беләсез, татар җырлары гөрләп узды. Ләкин менә бу соңгы 2-3 ел соңгы 2 елда, дип әйтим инде, менә Динә Маратовна килгәннән бирле Барс бетте. Без баттык, без эшли алмыйбыз. Моннан тотып аталар, тегеннән тотып аталар, кысалар. Динә Маратовның башы белән эшли Иркә, җырчы Шакирова. Иркә нәрсә әйтә, шуны тыңлый Динә Маратовна. Без аңа түзә алмыйбыз, без җырчылар, бик күп җырчылар китте, бик исемле җырчылар китте. Сез белгән шул ук Алина Сафиуллина алсак, Дилә Нигъмәтуллина, Мөнир Рахмаев, Эльмира Нагимова, Кермудинов, Илназ Бах, Раяз Фасыховалар барысы да гафу итегез, күткә тибеп чыгарган җырчылар. Бөтен нәрсә белән идарә итә. Кемне концертка кертергә? Кем концертны бетерә? Бу концертта бу җырчы җырламый, бу җырлый. Менә шундый әйберләр белән Иркә идарә итә. Мин Динә Маратовнага әшәке сүзләр әйтә алмыйм, чөнки мин күреп торам, без аны күреп торабыз, ул үзенең башы белән эшләми. Бүген мин аларның мөнәсәбәтләре турында сөйләмим, ләкин минем бөтен әйткән әйберләрем, минем видеоларым ул хак. Мин үземнең сүзләремнән кире чыкмыйм. Мин әйткән әйбер ул хак, һәм 2 атнадан без Алла бирсә бик зур конференция җыячакбыз. Бөтен җырчылар киләчәк. Хәзер миңа җырчылар шалтыратып торалар. Без синең белән, һәм мин күреп торам, мин укып торам. Без синең белән, без бөтенсен әйтергә әзер. Куркучылар юк. Без әлбәттә инде Динә Маратовна белән Айгөл Миндаровнаны да бик чакырып калабыз. Киләләрме, килмиләрме, инде анысы үзләре хәл итәләр. Килмиләр икән, димәк, минем сүзләрем хак, димәк, куркыр әйберләр бар. Киләләр икән, мин дә детектор лжига утырам, мин куркмыйм. Бу арада, менә соңгы арада видео чыкканнан соң миңа бик күп җирдән шалтыраттылар, ТНВлар булгарлар. Безгә хат килде. Динә Маратовна хат язган, ТНВларга, булгарларга хат язган, мине бөтен җирдән дә алып батырга. ТНТВдан, Татар радиосыннан инде алар мине архивлардан да алып аттылар. Мин бер кайда да юк, һәм бүтән каналларга да шундый хат килгән. Имештер, минем договор буенча бөтен җырларым Барс Медиа компаниясына бирелгән, алынган, минем законым юк ул җырларга. Ләкин ул контрактны минем кулымда, ул контракт юк, мин аны алып килерим, сезгә күрсәтерим. Ул контрактны минем кулга бирмиләр. Нәрсә язылгандыр ул контрактта, мин белмим. Динә Маратовна килде дә, мондай закон чыгарды, бу кагазга кул куй, былай ярамый, тегеләй, штраф түгел, бу ярамый, нинди закон бу, мин белмим. Минем бөтенләй башым буталды, шуңа күрә бу кагазларны күрсәтсеннәр. Татар җырынан алып аттылар, моннан алып аттылар, бүтән концертларга тыкмыйлар. Банкетлар бар икән, заказлар бар икән, шалтыратып аны алмаска. Алай бит инде булмый. Нинди штрафлар бар иде мәсәлән? Мәсәлән, берәр җирдә күрәләр икән, син ул көнне сорамагансың, 50 мең штраф. Киткәндә дә мине батыралар, хәзер дә һаман да батыралар. Мине генә түгел, бөтен артистларга эшләргә бирмиләр. Әллә нинди сүзләр йөртәләр. Ниндидер без аңламый башладык инде, башка сыймый торган әйберләр монда эшләп булмый. Менә бу 2 ел эчендә татар эстрадасы әллә нишләп бетте. Сез күрәсез, кемдер сугыша, кемдер талаша. Бу сүз йөртү, талаштыру, бөтенсе бу ниндидер урысча әйтмешә бардак. Турыдан миңа Камил Мавлевич зыян китерде дип әйтә алмыйм, чөнки безнең белән турыдан-туры Динә Маратовна эшләде. Камил Мавлевич ул акционер. Артистларның, менә кичә Фирдусында тыңладым әле, ул да интервью биргән. Артистлар җыелып Камил Мавлевичка бармакчы иде. Ләкин бик уйлап Динә Маратовна әгәр дә ул куйган икән, димәк, ул аңа бөтенләй ышана, ул бит аның туганы. Ничек ул безгә ышансын?
артистларга белмим, без аңа барып җитә алмадык. Ландыш, бу мизахның, конфликтның юкка чыгаруның нинди юлларын күрәсез сез? Белмим, кем эшләргә тиештер. Миңа калса, Динә Маратованың үзенең башы булырга тиеш. Шул гына. Ландыш. Бер кешене дә тыңламыйча, әтисенә каршы чыкмыйча, аларга тиеш һәм эшләргә тиеш, бөтен җырчылар да тигез булырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Динәдән ниндидер куркытулар миңа шалтыраттылар, яңа булды. Ниндирәк? Имештер, зур кешенең кешесе видеоны алып атыгыз дигән әйбер булды. Ул бер тапкыр булды. Бер шалтырату, шуннан соң шалтыратмадылар. Фәрит, сез берничә ел үзегез дә Барс Медиада эшләдегез, продюсерлык эшен беләсез. Барс Медиада Радик Артемьевта киткән, Марат Гәрәев тә аерым ничектер. Яңадан ничектер Барс Медиа кебек инде үзәк булдыру турында фикерләр бармы, юкмы? Барс Медиага бәлки конкуренция көндәшлек буларлык ниндидер башка продюсерлык үзәк күтәрелгән? Белмим, ул турыда дөресен әйткәндә уйламадым, ләкин яңадан мондый дәрәҗәле, мондый уровеньга күтәрелгән оешманы ясау, ул минем уйлавымча бик авыр һәм бик күп чыгымнарны таләп итәр һәм белмим, андый кешеләр табылыр микән, юкмы? Юк дип уйлыйм, юк, булмас. Ничек инде хәл итә? Анда нинди конфликт анда? Туганнар арасында конфликттар бар бит инде, утыралар да сөйләшәләр бит инде. Кайчан да булса сөйләшәләр. Ике взрослый кеше, ничек инде үтә? Ягъни, мәсәлән, алар әйтәләр икән, Динә Гәрәева китә һәм бөтен татар артистлары яңадан кайта дигән сүзме? Андый мөмкинлек бармы? Мәсәлән, шундый шарт куелса. Кемдер китә, андан кемдер килә, белмим, анда бит учредительләрнең да конфликты, анда бит мин дөресен әйткәндә, мин белмим нәрсә икән. Аны менә шул бер туганнар гына беләдер бит инде. Менә алар гына хәл итә ала. Артистларга җиңел була инде. Артистларга җиңел була. Җиңел. Динә Маратованың да китүе бәлки кирәк түгелдер. Динә Маратованың үз башы белән эшләве дөресен әйткәндә, монда бит Ландышта миндә Динә каршы бер сүз дә мин мәсәлән бер сүз дә әйтәсем килми. Чөнки мин аны беләм, ул бик ачык йөзле, бик күңелле шундый кыз иде. Аны белән бик адекватный, бик җиңел генә аралашырга буладыр, күңелле кеше. Барс Медиадан киттем. Татар эстрадасыннан китмәдем. Сөйлмәсеннәр. Мин уйлыйм, хәл итербез инде, закон бит инде бер, ул бит инде закон буенча эшлибез, әлбәттә инде. Минем яңа җырларым бар, бик күп җырлар хәзер яздырасы бар, бик күп җырлар җыелды, анысын инде без анысын эшлибез. Ярар, Барс Медиага, чынлап та Барс Медиадагы закон буенча Барс Медиага теркәлгән икән бу җырлар, аларны тимәмен, бүтән җырлар яздырмын. Бит инде киткән очракта да мине җибәрмиләр. Аңлыйсызмы, җибәрмиләр. Шуңа күрә миңа киртәләр куялар бөтен яктан да. Ничек мин моны әйтмим? Әйтәм. Нишләп мин генә әйтмәскә тиеш? Кеше әйтә, тыныч кына кит. Нишләп мин тыныч кына китергә тиеш? Кайчан алар тыныч утырмыйлар? Нишләп соң алар да тыныч кына эшләмиләр? Аларга бит тиюче кеше юк. Без бит беркемгә дә тимибез. Һәрбер кешенең үз юлы, үз тормышы. Шуңа гына күрә җыелган әйберне мин чыгарырга булдым. Мин генә түгел, мин генә чыгармадым, бөтен кеше чыгара хәзер. Күреп торасыз. Бөтен кеше үз фикерен әйтә.